Япония, Финляндия, Түркия, Эстония, Франция, Индонезия, Қытай, Бірләшкен Ғарәп Әмірліктері, Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан барлығы 13 шетелден һәм Россияның 26 төбәгеннән килгән 480 оқушы татар тілі һәм әдәбиятының халықара олимпиадада білімнәрен сынады. Шет жерләрдә яшәүче татарлар туған тілін ни дәрәҗәдә белә? Эфирдә Таяны нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәле кеш мөхтәрәм кунаклар. Бик шат без сезне Казанда, безнең студиябызда сәламнәргә. Бүген студиябызның кунаклары оештыручылар һәм әлеге олимпиадада катнашучылар. Һәм иң беренче сорауны әлбәттә оештыручыларга бирәсе килә. Менә әлеге олимпиаданың максаты нидән гыйбарәт? Лиле Марсуна. Бу олимпиада без инде аны татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада дибез, быел 6-нчы тапкыр үткәрелә. Һәм аның инде төп максаты ул күп кырлы. Беренче чиратта безнең бит инде татарлар Татарстанда гына түгел, алар Татарстаннан читтә дә бик күп яши, шулай бит. Һәм инде менә аларның бөтенсенең дә күз төбәп торганы ул бит инде Казан. Һәм нәкъ менә Казанда безнең Финляндиядән, Төркиядән, Япониядән, Кытайдан килгән яшьләребез Казанда очраштыру, аларны аралашу өчен мөмкинлекләр тудыру ул инде менә иң мөһим максатларның берсе булып тора. Аннан соң инде татар теленең дәрәҗәсенең нинди югары икәнен күрсәтү һәм инде аның ничек яратып өйрәнгәннәрен тагын бер тапкыр ассызыклау, бу инде шулай ук тагын бер максат булып тора. Ә инде чын мәгънәсендә бу безнең татар яшьләре өчен, алдынгы карашлы яшьләребез өчен үзенә күрә бер бәйрәм үткәрү, ул шулай ук бер максатларның берсе булып тора. Менә 480 оқушы дидек. Бу чыннан да бик зур сан, чөнки төрле илләрдән бу бит иңнәр чакырылган шулай бит. Былтыр күбрәк иде сыман, Лиле Марсуна, менә ул сан сыйфатка күчте, нәрсә белән бәйле дип исәплисез? Һәм гомумән ничек сайлап алыналар? Аның инде башланган беренче елында, ул безнең 13-нче елда башланып китте бит инде. Беренче елны без 100 бала җыйган идек. Икенче елда бу сан 300-гә җитте. Һәм инде менә 3-нче олимпиададан башлап, безнең сан шул 480-500 тирәсе бара. Һәм инде аның сайлап алу этаплары да күпмедер үзгәреш кертелде. Әгәр дә башта сайлап алу этабы ул онлайн формасында үткәрелгән булса, хәзер инде аның сайлап алу этабы да офлайн дибез инде, шулай бит. Ягъни турдан туры үткәрелә. Безнең үткәрелә Татарстан буенча олимпиада татар теле һәм әдәбиятыннан, регионнар арасында үткәрелә татар теле һәм әдәбиятыннан, һәм менә шушы сайлап алу этабын үткән балалар, шушы сайлап алуның җиңүчеләре, алар инде халыкара олимпиадага чакырылалар. Ә инде чит илләргә килгәндә исә, монда безнең шулай ук сайлап алу этабы үткәрелә һәм бары тик шушы сайлап алганнан соң гына алар безнең инде киләләр олимпиаданың үзенә катнашырга. Сыйфатка килгәндә, менә быел ничектер менә бөтен безнең инде жюри әгъзалары да моны искәртте. Сыйфат быел күпкә югары. Балаларның әзерлеге ягыннан да, чит илләрнең үзләренең әзерлекләре ягыннан да, һәм инде безгә чын мәгънәсендә менә могҗиза, без татарлар гына түгел, татар булмаган вәкилләр дә, менә без Япония безне бик ярата, алар инде безгә бик теләп киләләр, һәм менә япон егетенең татар теле олимпиадасында катнашуы гына түгел, гаҗәеп оста сөйләшүе безне билгеле инде таң калдыра. Чехиро белән әлбәттә без әле сөйләшербез. Гөлфәр ханым, әгәр дә чагыштырып карасак, әйтик, башка еллар белән бу елда кайсы төбәкләр, кайсы регионнар активрак булды һәм кемнәр менә шок каттырды? Чехиродан кала әлбәттә. Мидзуки шулай ук безне узган елны атан калдырган иде. Менә бу олимпиадага килгәндә иң беренче чиратта менә үткән елдагы олимпиада катнашучы укучыларыбыз үзләренең башка укучыларына тәкъдим итәләр. Мәсәлән, үткән елны безнең Япониядан Мизуки катнашкан булса, быел инде ул үзенең Чихироны, үзенең укучысын тәкъдим итте. Укучысы? Үзенең укучысын, әлбәттә инде аннарда ул белемнәрен камилләштерә. Бу әйе, бу инде үзенә күрә менә шундый. Һәм аннары соң менә казахстаннар, шулай үзләре үткән елны укучылар, быелга инде үзләренең дусларын, үзләренең туганнарын менә бу безнең олимпиаданың дистанцион этабында катнаштырдылар. Әйтергә кирәк инде ул быел безнең чит илләребездән 100-дән артык укучы катнашты. Дистанцион этапта шуннан инде без иңнәрен 30 укучыны Skype аша аралашып, WhatsApp-лардан менә шулай тербезалар белән аралашып иңнәрен үзебезнең соңгы этабына чакырдык. Әйдәгез әле бер видеосына карабыз, аннары дәвам итербез.
Әйтергә кирәк, менә шушы чара, республика олимпиадасы гына түгел бит ул, халыкара олимпиада. Ул аның статусы исеме исеменә туры килә. Менә шул мәгънәсендә Россиянең бик күп төбәкләреннән һәм чит илдән 30-га якын бала үзенең имтиханны тота. Менә шушы олимпиада катнашучыларының географиясе кирәк. Ne kadar güzel mi? Kim uydurgan bizden gaziz ana televizde Fransa'dan gelip bunda şartlatıp üzerimiz şey patrosya çıkıyorsunuz. Bu Kazakistan bile Kırgızistan'ı etmiyor bizde. Onlar şundan da kamil derecede üzerinin bilimlerini kursatırga tırışalım. Менә бүгенге гомән шушы безнең олимпиадага килгәндә инде егет-кызларга сорауларны бирәсем килә. Биремнәр ниндирәк булды, Алия? Авыр булды, җиңел булдымы? Миңа ни авыр иде, ни җиңел иде. Минем өчен күңелле узды. Беренче көнне безгә билгеле темалар бирелде. Бу темалар буенча без сөйләшә әзерләдек, сөйләшә алып бардык. Икенче көнне исә без үзебезнең гитар уйнап күрсәттек, койсыбыз бийде. Осталыкларыгызны күрсәттегез, димәк. Күрәм, сезнең һәммәгездә дә милли киемнәр дә бар, бу шулай ук олимпиада барлык катнашучыларда да бармы? Әйе, бу безгә оештыру комитетыннан бүләк булып бирелде. Шулай ук безгә рюкзак тапшырылды. Бу безгә бүләкләр инде. Кайткач та, димәк, безнең милли шундый орнаментларны сез үзегездә дә күрсәтеп бирә аласыз, Ильяс. Сиңа кайсы яктан олимпиада җиңел булды, кайсы яктан авыр? No, миңа җиңел булды бу иҗади конкурс. Аны мин Курайна уйнадым да. У нишектер җиңелрәк кагына миңа тыялды. No, авыр булмады бу икенче конкурста. No, миңа нишектер җиңелрәк тыялды бу иҗади конкурс. Чехирга сорауны бирәсем килә. Менә күбесенчә бергә килгәннәр арасында безнең татарлар, имә. Менә белүңчә Чехир, синең әтиң дә, әниң дә татар түгел. Түгел. Әкем, әнием... Японияда күпме кеше, күпме милләтләр бар, ни өчен син нәкъ менә татар телен өйрәнергә булдың? Кайсы ягы белән кызыксындырды? Юха безгә килгәндә, ул әйтте, мин айрылмагыз җырын ишеттем дә, мин шул кадәр ул җырга гашык булдым ди, татар телен өйрәнәсем килде ди. Менә син татар телен кайсы яктан белдең һәм ул сине кызыксындырды? Мин почта телләр өйрәнергә яратам, һәм Японияда 4 ел элек татар теле дәресләре башланды. Һәм мин шунда катнашты. Сәбәп белмим, ләкин мин миңа татарча бик ошады. Һәм әлегә дә мин татарча өйрәнү дәвам итәм. Нинди формада син өйрәнәсең? Күбесе менә бергә килгәннәрнең әниләр белән өйдә сөйләшүдән башлагандыр, шулай бит, Алия? Әйем. Сез өйдә нинди телдә сөйләшәсез? Без Алиядә һәр вакыт татарча сөйләшәбез. Шуның өчен мин татар культурасын өйрәндем, татар телен өйрәндем. Өйдә апам белән, әнием белән татарча музыкалар тыңлап, мин үз татарчамны билгеле бер урынга китерә алдым. Минем өчен бик кызык иде. Жапониядан килеп, Франциядан килеп, әнисәтсез татар булмаган кешеләрнең бу телләрне өйрәнү миңа да бик кызык булды. Чыннан да, менә нинди кыенлыклар туа татар телен өйрәнгәндә? Нәрсә ярдәм итте сиңа телне өйрәнергә, татар телен өйрәнергә? Токиодагы дәресләре бар иде татар теленең. Һәм аннары мин үзем генә татарча өйрәнәм. Гомумән, китап белән, ана теле сайты белән, интернет белән өйрәндем. Димәк, сайт шәп эшли, күп кешеләр шушы сайт аша кызыксынып өйрәнәләр. Әниләрең әйтмәдеме соң, нигә кирәк сиңа татар теле, өйрән менә башка телен, әйтик, француз телен, анда испан телен дип әйтмиләрме? Алар гомумән бик киң күңелле. Һәм олар мин татар шәрбенем дип әйткәндә, олар о кит татарша өйрән һәм булай мин татарша өйрәнәм. Димәк, киресенчә сине һәр яктан алар шатланып кына торалар, шулаймы? Ильяс, менә сез татар телен өстәмә өйрәнәсезме? Я булмаса син идеяге татар теле белән генә, идея өйрәнгән белән генә. Но без идә сөйлибез татар телен генә. Менә әнием сөйли, әтием сөйли. Һәм у минем анам телем, алай әйтсәк.
Ә сез ничә тел беләсез? Менә гомумән алганда һәр бергезгә сорауны бирим әле. Мин 5 тел беләм. Субханаллах. Татарча, төркчә, французча өйрәнәм, инглизчә инде ул. Һәм русчаны бераз аңлыйм. Болай 5 тел була. Субханаллах. Егетләр, ничә тел? Мин 6 телне беләм. Француз телне, немец телне, алман телне тәләфиндә. Инглиш телне, швед телне, фин телне, татар телне. Субханаллах. Дуслар, сез күрәсезме моны? Бу безнең татар егет-кызлары. Син ничә тел беләсең? 6, миндә 6. Японча, әлбәттә, русча, татарча, французча, алманча. Хәтта бераз уңайсыз булып куя мондый егет-кызлар арасында, чөнки бездә әле русча, татарча белгән кешеләр дә үзләрен теге мин инде русча сөйләшәм кебек дип йөриләр, шулай бит. Монда 6 ким дигәндә 6 тел беләләр. Синең менә бу олимпиадага килгәч сиңа нәрсә бирә әлеге олимпиада, Элиза? Бу миңа яңа дуслар табырга ярдәм итә бит инде, шуннан үзем яңа белемнәр алырга тырыштым. Мин олимпиадаларда еш йөрим, шуңа миңа бу бер яктан мин монда ял итеп тә кайтып китәм. Син инде телне иң камил белүчеләрдәндер, бергә килүчеләр арасында әлбәттә кемнәрдер ярдәм сораучылар бармы? Элиза аның белән ярдәм ит әле дип. Юк, алай ярдәм сораучылар юк. Без бер тигез аралашабыз, барыр мин аларны аңларга тырышам, кыен очраклар булса да әйтергә ярдәм итеп куям, шулай булай килеп сораучылар юк. Безнең акыллы егет-кызларыбыз белән сөйләшү безне дәвам итербез рекламадан соң, бездән аерылмагыз. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Бүген 26-сы көне, әлбәттә, бөтен татар дөньясы безнең мәшһүр язучыбыз, безнең Тукай туган көнен бәйрәм итә. Менә сездә ничек уза әлеге бәйрәм? Безнең Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалында инде әдәби музыкаль кичәләр үткәрелә. Шулай ук Стәрлетамак шәһәренең китапханәләрендә кичәләр үткәрелә. Анда кем Тукайны ярата, белә, сөйә дип әйтергә була. Анда килеп үзе Тукай шигырьләрен сөйләргә мөмкин. Аның турында мәгълүмат белгән тапканны сөйләп үтергә мөмкин. Ильяс, сездә? Но без дә бик татарлар гына беләлә Тукайны, солай болай әйтсәк, бездә финнәр Тукайны белмиләр һәм ул бик күрсәтелми халыкка монды Тукай икән булган. Но татарлар да кешкенә шәйкишәләр була, һәм әдәби музык була. Әле татарлар уздырса да бу бик шәп бит инде, Ильяс, шулай бит әле. Күп урыннарда шулай үрнәк алсалар иде татарлар оешып, хәтта берничә татар булса да бит нәрсәдер оештырырга була. Сездә ничегрәк, Алия? Мин бәхетле, чөнки Türkiye'de Габдулла Тукай ул беленә һәм Габдулла Тукайның шигырьләренең сөйләнгән, әкиятләрен сөйләнгән татарлар арасында җыелышлар уздырыла. Бу көннәр шулай бездә кутлана. Габдулла Тукайның туган көне. Япониядә мәшһүр түгел. Чөнки Япониядәге татар кешеләрнең җәмгыяте бик кечкенә генә. Кайчагында кечкенә дә төшкенә була. Алар шулай иттереп уздыралар кайбер төбәкләрдә безнең шулай бит. Бәлки кайтып нәксин аны уздыра башларсың, Чехиро. Узган елны безнең олимпиадада 2 укучыбыз безнең Франциядан катнашкан иде. Юк һәм Александр узган елны уздырылган Францияда уздырылган Сабантуйда алар волонтерлар булдылар. Татарларны каршы алып, аларны очрашып, алар белән төрле чараларда катнаштырып, менә шундый зур чарада катнаштылар егетләребез. Димәк, алга таба да элемтәләр ныгый, дәвам итә, дуслык дәвам итә, шулай бит, бу бит шулай ук максатларның берсе. Инде безнең олимпиадага әйләнеп кайтыйк, әләдегез видеосына карабыз, ганар дәвам итербез. Мин 2-нче мәртәбә бу олимпиадада катнашам. Бездә гаиләдә без татар телендә сөйләшәбез. Эстонияда 2000-гә якын татарлар яшиләр. Без үзебезнең телебезне саклыйбыз, күбрәк сөйләшәбез туган телебезне. Өйдә сөйләшәбез татар телендә. Без монда һәр ел Казанга кайтабыз, безнең монда күп туганнар, дуслар яшиләр. Өйрәнегез татар телен, ул бик шундый кирәкле, хәзер татарлар әз, кирәк өйрәнергә, байытырга телне.
Мондый яшьләрне күргәч, әлбәттә, фәрин диясе килә. Инде биремнәргә әйләнеп кайтсак, Лили Марсовна, менә бер яктан күреп торабыз, димә, яшьләр арасында да телне белүчеләр төрле дәрәҗәдә беләләр. Шулай бит аларны ничек бер яссылыкта карыйсыз, ничек тикшерәсез? Кемнәр әзерли әлегә биремнәр? Яссылык бер булса да, биремнәр төрле. Нишләп тә яссылыклар? Биремнәр безнең 20 төркемдә эшләнә. Менә Татарстан өчен без инде күнегелгән Төркемнәргә бүләбез, бу инде татар мәктәпләре, ягъни татар телен тирәнтен өйрәнүче балалар. Бу татар төркемнәре, ягъни русча белем бирүче мәктәпләрдә белем алучы татар балалары өчен, һәм инде татар телен дәүләт теле буларак өйрәнүче төркем булса инде моның татар милләтеннән булмаганнар өчен. Моннан кала безнең регионнар өчен аерым биремнәр эшләнә. Студентлар, филологлар өчен аерым биремнәр эшләнә. Филолог булмаган студентлар өчен аерым биремнәр эшләнә. Һәм инде билгеле, чит төбәкләрдән килгән балалар өчен безнең биремнәр латин графикасы белән эшләнә. Чөнки инде менә беренче тапкыр үткәргәндә Ютта шундый кызык җөмлә әйтте. Мин аңа килдем дә русча әйтәм инде фикремне. Ул миңа карап торды-торды да: "Апа, мин ди татарча беләм, японча беләм, инглизча беләм, мин русча белмим" диде. Шуңа күрә менә кызыклыгына шундый тап булабыз. Чит регионнардан килгән балаларның кайберләре русча белмәскә мөмкин, әмма дә ләкин алар инде татарча беләләр, аңлыйлар. Шуңа күрә алар өчен аерым биремнәр эшләнә. Ә инде баллар, алар инде һәрбер төркем өчен бер тигез күләмдә куела. Менә шушы 20 төркемнән, алар безнең 20 төркем, 20 төркемнең һәрберсеннән безнең чыга җиңүчеләребез, призерларыбыз, һәм инде билгеле аерып алабыз гран-при ияләрен. Әмнә кириллица белән проблема килеп чыкмыймы, чөнки күп кенә мин уйлыйм, Ильяс, син кириллицаны аңлыйсыңмы, Ильяс? Но бераз аңлыйм, яхшырак латин хәрефләрне аңлыйм. Латин хәрефләр белән. Шуңа күрә латин графикасы белән ясыйбыз биремне. Аларга латин графикасы белән. Ә син нинди графиканы аңлыйсың, Чехер? Кириллица. Кириллицаны аңлыйсың? Әйе. Син бит белүңчә рус телендә өйрәнәсең хәзер. Әйе. Нинди максат белән? Русчамы? Рус телен өйрәнәсең, нинди максат белән? Башта мин татар телен өйрәнә башладым. Рус телен башлану элеккә татар теле алдыннан татар теле башладым. Шуңа күрә әгәр мин рус телен өйрәнсәм, татар телен кириллица белән өйрәнү җиңелрәк булыр дип уйнап рус телен өйрәнәм. Бу китаплар укыр өчен тагын бер шундый инструмент булыр иде, шулай бит, тагын күбрәк телләр белгән сән шулай ук яхшырак, әлбәттә. Киләчәктә килеп бездә укып китәсең килмейме соң? Хәзер инде Казанга синең бит тәүге тапкыр килүең, аңлавымча. Ничек сиңа Казан? Беренче тапкыр. Беренче тапкыр, әйе. Тагын киләсең? Тагын киләсең. Әйе, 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 әлбәттә. Без сине әлбәттә көтеп калабыз. Менә Гөлия апа, чит төбәкләрдән килүчеләр арасында ул берәү генәме бөтенләй теге татар булмаган кешеләрне әйтик, һәм башкалар сезне ничек эзләп табалар, әйтик, киләсе елга катнашырга телиләр икән? Быел инде безнең Япониядә катнаша, Франциядән безнең катнаша, чын безнең француз егете. Шулай безнең Францияда яшәүче Төркия төрек кызы катнаша, һәм Үзбәкстаннан үзбәк егете. Димәк, татар балалары белән беррәттән әлеге укучыларыбыз да безнең татар теленнән олимпиада бик теләп катнаштылар. Бу чыннан да күп кенә татарлар өчен дә шундый яхшы үрнәк, шулай бит. Ә инде телгә әйләнеп кайтсак, тел проблемасы быел аеруча шундый актуаль булды. Сез бит инде күп телләр өйрәнгән кеше буларак, менә безнең әле татар телен белмәүче татарлар да байтак бит. Бәлки бүген алар сезне күреп, бераз гына оялып булса да, татар телен өйрәнә башларлар. Менә нинди киңәшләр бирер идегез? Һәм нәрсә җитеп бетми менә тагын татар телен өйрәнергә, нәрсәләр тагын менә бездән, әйме, шу оештыручылар өчен дә ул файдалы булыр иде. Нинди теләкләрегез бар, теләк тәкъдимләрегез? Минем теләгем бөтен татарларны татарча өйрәнү, чөнки әгәр дә телебезне онытсак, без милләт буларак юк булырга барачакбыз. Һәм минем нәрсә теләдем? Латинчә күбрәк татар әкиятләре булуын, күбрәк татар әкият булуын да теләдем. Чөнки минем 4 яшендә кардәшем бар, без аңа татар әкият табырга да авыр булды безгә, төрле-төрле әкиятләрне табырга. Шуның өчен
күбірек кинолар, әйтік, мультикларын күбірек татаршаға тәржіме итілі өнтілер едім. Мен де тілеклерім болар еді. Есепке олыныр деп, шана басшылайық. Ильяс? Но мен айтар елім, күбірек мұнды олимпиадалар керек орнаштырыға. Шынки мұнда бит татарлар келі әм татарша сөйлілі. Мен қылық ара татар білен ұрылшы үшін шындай мақсат білен ясым. Хәм, мисал үшін, менім қазір бүлмәдәшім Қытайдан, Шинжаңдан келген татар. Хәм Қытай, хәм Япон кіші бергіліп татар тілі білен сөйләшәбіз. Бу мөгжиза. Қытай білен Япон кішісі Қазанда, Татарстанда татарша сөйлеше, достар, сіз мен аңлайсыз ма? Татар бе татарлар еш қына башқа тілді сөйлеше, әлбәттә, бәлкі шушындай мисаллар нешіктір вазғаятын өзгертір еді. Элиза, сен мені бетінде Қазанда да еш боласындыр, шулай бет. Нәрсені деп тәқдимнер айтыр едің? Һәм қолданышта да арттырыр үшін, нәрселер шырға керек сенің фикіріңше? Минем фикримчә, һәрбер татар кешесе татар телен белергә тиеш, бәлекәй чактан ук аралашырга кирәк. Бу инде иң беренче ратта гаиләдән торадыр. Әти, әни өйрәтмәсә, башка бер кеше дә өйрәтә алмый. Аңа да аннан башка алар әйттеләр, мин аларга белән риза. Шулай ук әйтәсем кирәк, күбрәк конференциялар үткәрсен иде һәм татар телендә иҗади конкурслар. Бу бик яхшы булыр иде. Ә менә дуслар белән очрашкач, сез нинди телдә сөйләшәсез? Татар телендә. Ничек популярлаштырырга татар телен сен фикереңчә? Кеше телләргә тиеш үзе иң беренче ратта. Шын мәгънәсендә йөзек кашларын җыйгансыз, милләтебезнең йөзек кашларын җыйгансыз. Һәм безнең инде тапшыруыбызның вакыты бик озын түгел, менә безнең башка киләсе елда әйтик, катнашучылар өчен нинди теләк тәкъдимнәр әйтер идегез, Лиля Марсовна? Иң беренче теләгем инде курыкмаска. Һәм инде безнең олимпиада турында мәгълүмәт ул инде менә бусы беткән уңайга без инде 7-нче олимпиада турында мәгълүмәтне үзебезнең сайтыбызга урнаштырабыз. Һәм инде билгеле, ул мәгълүмәт бик киң тарала, тиз тарала. Һәм инде билгеле, турдан туры безгә мәгариф министрлыгына чыгарга да мөмкинлек бар. Ягъни, әгәр дә инде бала үзе катнашырга тели икән, әйтик, чит илдәгеләрне әйтәм инде, шулай бит. Катнашырга тели икән, ул инде турдан туры безгә чыга ала. Регионнар өчен инде регионнан регионнардагы татар теле олимпиадасын үтәргә кирәк булачак. Ягъни, әзерлекне хәзердән үк башларга кирәк, чөнки кабатлыйм, олимпиададан әзерлек дәрәҗәсе елдан-ел югарырак күтәрелә. Ягъни, монда әзерлексез генә килеп үткәреп булмый. Ә инде регионнарга килгәндә, безнең инде ел саен үткәрелә регионнарда татар мәгарифе көннәре. Һәм менә регионнарга чыккан вакытта безнең үзебез өчен дә кирәк, чөнки алардагы булган телгә булган мөнәсәбәт, телгә булган игътибар һәм телне шул хәтле теләп өйрәнү, ул инде безне сукландыра гына түгел, безгә яңа канатлар куя. Менә шын мәгънәсендә мин үзебезнең татарстаннарга әйтер идем, татарстанлыларыбызга әйтер идем. Менә телнең нинди кадерле икәнен беләсегез килсә, читкә китеп карарга кирәк. Шын мәгънәсендә. Я булмаса шушы егет кызлардан үрнәк алырга шулай бит. Чөнки чынлап та телгә булган салкын караш, ул менә яңа гына Элиза әйтеп китте, гаиләдән шулай бит. Без инде мәктәптә татар телен инде өйрәтергә мөмкин без, әмма дә ләкин әгәр дә бала өйдә әтием, әнием дип аралашмый икән, аларга папа, мама дип эндәшә икән, билгеле бу очракта инде яхшы нәтиҗәгә ирешү ул авыррак дип әйтәсем килә. Килешми мөмкин түгел, һәр кеше үз өеннән, үз гаиләсеннән, үзеннән иңелек башларга тиеш шулай бит. Гөлия апа, менә чит төбәкләрдә, чит илләрдә телнең абруен күтәрүдә нәрсә таян нуктасы булырга тиеш дип исәпләйсез? Әлбәттә инде гаилә булырга тиеш. Ул шулай да. Ул хәзер дә бар, чөнки чит илләрдә безнең татар телен өйрәнергә укытучыларыбыз, яисә мәктәпләребез җитәрлек түгел. Шуңа күрә иң беренче ратта әти әниләр безнең таян нуктасы татар телен өйрәнүдә таян нуктасы булырга тиешләр. Әгәр дә истәмәй инде белем алырга телиләр икән, каян аларга мөмкин? Менә соңгы елларда безнең бит инде бик уңышлы, беренчедән безнең бөтен төбәкләрдә татар оешмалары һәм якшәмбе мәктәпләре эшләп килә. Алар күп, алар актив, алар чын мәгънәсендә менә шушы таяну нуктасы булып торалар һәрбер регион өчен. Менә бер таяну нуктасы гаилә булса, икенчесе менә шушы иҗтимагый оешмалар. Һәм инде моннан кала безнең ана теле
сайты бар бит инде. Кызганычка каршы, ул тулы күләмдә инде кулланыла алмый. Ни өчендер? Чөнки әллә игътибар җитеп бетми, әллә информация җитеп бетми. Әмма дә ләкин ана теле аша бүген көндә татар телен өйрәнү мөмкинлеге бар. Нәкъ шушы ноктада бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз.